Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать. Без көндәлек дуа тапшыруын дәвам итәбез. Бүген инде без Коръәндә булган кешеләргә шифа китерә торган кайбер сүрәләр һәм аятлар турында сөйләшәчәкбез иншааллах. Инде иң беренче булып әйтәсе килә, Аллаһу субханаһу ва тааля Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва хулиқал инсану дәъифа ди." Ягъни адам баласы ул зәгыйф рәвештә яратылды. Инде ул зәгыйф нинди яктан? Ул зәгыйф җәмәгать шәхвәт ягыннан. Шуның өчен дә без әлеге дөньяда яшәгәндә төрле бер гынахлар кылып, белмичә яки белеп, инде авыруга душар. Моның барысында Аллаһу Тәгалә белеп, безгә менә әлеге Коръәндә булган кайбер аятларны һәм дә кайбер сүрәләрне шифа өчен җибәрде. Инде менә хәзер без әлеге беренче булган Бәкара сүрәсенең беренче 5 аятына игътибар итик. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райб фи. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Рәхимне һәм шәфкатьле Аллаһы исеме белән Алиф лам мим. Ул пәйгамбәрләр алейхиссәлам хәбәр иткән үзендә бер шик тә булмаган мөттәкиләр, Аллаһы рәхмәтен югалтудан куркучы тәкъвалар өчен юл күрсәтә торган китап. Алар бар пәйгамбәрләрнең генә хәбәр итүе аркылы беренә һәм тойгылар аркылы хис ителә алмый торган гаепкә иман китерәләр. Фарыз намазларны вакытында укыйлар. Һәм без ризык итеп биргән акча һәм азык-төлектәй нәрсәләрдән зәкат, фитр кебек малда булган хакларны үтәр өчен сарыф итәләр. Аллаһы юлында өлеш чыгаралар. Алар сиңа индерелгәнгә, синнән алда килгән пәйгамбәрләргә индерелгәнгә дә иман китерәләр. Ахирәткә дә какшамас бер иман белән алар шиксез инаналар. Алар Раббаларыннан булган туры юлда һәм алар дөньяда иман белән, ахирәттә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән уңышка ирешүчеләр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى خير مال جماعات باربز غدا درس يلدا بلغا نصيب لسن عند شوش أقلغان آيات لردن خم أقلغان سورة لردن شفاء لر طبب خم لربز غدا الله تعالى يقنايب أنن رحمة ده يقلون ده سقلون ده الله تعالى خم لربز غدا إن شاء الله بلغا نصيب لسيده. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.